урыны фән ишine керткен яңалыгы белән бәйләнә. Татар тарихының 60 томының яңалыгы дигән гыйбарәт. Беренчедән, тәүге тапкыр төрле илләрдә яшәүче фәннең конкрет тармакларында төп белгечләр булган галимнәребез бергә туплап коллектив хезмәт 19 гасыр буенча бер бүтән монография язды. Икенчедән, татарларның тарихын Евразия киңлекләрендә яктыртырга омтылу безнең алга зур бурычлар куйды. Шуңа күрә Үзбәкстан, Казакстан, Төркия үзәк архивларыннан тыш, Россия Федерациясының 11 үзәк архивыннан, аның субъектларының 20 үзәк архивыннан һәм тагын берничә шәхси архивтан, шул исәптә бездән артык тәүге тапкыр иллюстрациялар безнең тарафтан фәнни әйләнешә кертелде. Өченчедән, чит ил галимнәре белән хезмәттәшлек татар тарихының аерым тармакларының дөньяда нинди аспектта һәм эшләргә яктыртылуын табарга мөмкинлек бирде. Беренче тапкыр 19 гасыр буенча киң булачак историография эшләнде. Монда инде чит ил галимнәре тарафыннан язылган барлык күренекле хезмәтләр дә аталды. Китапның структурасы дайджест принципы буенча түгел, фәнни нигездә куелган. Шундыктан bir türküm temalarga asırlar bulunmalı. Situasiya, kayber галимнәр türlü sebepler arasında hizmetleşikten devam etmeleri bile bağlı. Şuşa yaman temalarını işlerge Orta Asya tarihi hem Karaşat Tatarları hem de gaybatlarının tarihi hem medeniyetten tüyenen üzerine гаlimler alındı. Hem 3 yıl digende Şuşa işini ulaşta başlarmıştı. Рафаэль Сибгатович, менә история татар дигән хезмәт татарлар башкарып чыкты. Башка Русиядәге башка халыклар бу эшне башкарамы? Менә башкортлар инде менә безгә шаттырып нитте 6 том. Чуашлар яза. Булай юк, теге борынгы чордан язуы авыррак. Менә казаклар хәзер яза 10 том. Төркмәннәр һәм Рәсәйдә дә менә Рәсәй академиясендә бүген уйлану бара. Менә без бит инде яздык үз халыкның тарихын. Әле Рәсәйдә ул күбрәк теге урыслар күзлегеннән язылган. Шуңар инде менә 15 томлык алар әзерли башладылар. Әле бер томы да чыкмады, ләкин уйланалар. Шуңар бу этәргеч булды инде безнең 7 томлык. Зур җитәкчелек үзләре яздымы, яисә кемдер аларга язып бирдеме? Юк, алар инде үзләре язмый гадәттә, ләкин үзләре карый. Мәсәлән, Горбачевның без төзәтмәләрендә безгә җибәрделәр. Теге үзе укыды дип, игътибар белән үзе укып, үзе төзәтеп. Шуңар әлбәттә ул ярдәмчеләр бар инде. Горбачевның фонды Шәймиевтә, Минихановта да. Шуннан да 60 томатала татар халкының килеп чыгыш, дөресрәге татар милләте оешу дип. Без бу китапта тәүге тапкыр губерна дигән төбәк тарихыннан чыгып, татар халкының тарихын Евразия масштабында, ягъни Россия империясына түгел, әле Кытайда, Урта Азиядә яшәгән төбәкләрендә алып яктырттык. Аның төп үсеш юнәлешләрен, төрки халыклар белән элемтәләрен, ислам мәдәниятенең үсешен, шулай ук Урта Идел төбәгендәге халыклар белән аралашуын һәм хакимият белән аралашу үзенчәлекләрен яктыртык. Икенче төркемне беренче тапкыр менә безнең тарихыбызда системага китерелгән 19 йөздән алып 1905 елга хәтле шәрне үз эченә алган китап килеп чыкты.